Җыелары безнең кабатланмас милли колоритыбызны яхшы чагылдыра. Анда халкыбызның гореф-гадәтләре бүгенгәчә сакланып килә. Авыл көнен билгеләп үтүдә соңгы елларда бер күркәм традициягә әверелде. Бу халык өчен көтеп алынган бәйрәм, җыелышып аралашу мөмкинлеге. Аңа әзерлек алдан башлана һәм бу чараның иң күңелле өлешенең берсе дип санала. Гармун тартып, җыр сузып, авылның бер очыннан икенче очына төшеп, бәйрәмгә тастымал, яулык, тукылма кисәкләре җыялар. Зәйнәп апа, бу бүләң кемгә? Мана бер әбигә, бер номер күрсәткән бер әбигә бирисез. Жарар, җырлаган, биегән, әйеме? Көтнәстәшәсен. Бик зур рәхмәт, үзең бәйләдеңме? Үзем дип килмәдесен. Тан кем бәйләсен инде, әйеме? Анда синең дәрәгән әбигәне күрсә. Бер килеп кара. Менә без сиңа аерым киләбез. Кәкре Атауда авыл көне 7нче ел үткәрелде. Аның инициаторы һәм оештыручысы шунда туып үскән республиканың танылган җырчысы Рәфис Кәлимуллин. Бәйрәм алдыннан районыбызның популяр артисты Фәүзия Кәлимуллина Сердәш ансамбле белән бергә бүләкләр җыю чарасы оештырды. Татар халык җыры ансамбле коллективы милли костюмнардан һәм гармун көенә авыл урамнары буйлап йөрде. Булачак тантанага бүләкләр җыйды. Язгы эшләр, җәйге эшләр тәмамлана башлагач, печәннәр әзерләгәннән соң авыл көне үткәрәбез. Бу инде безнең традициягә ни өчен керде, чөнки үзебезнең авылыбызның егете Рәфис Кәлимуллин башкалардан, үзебезнең Казаныбыздан алып кайтып, артистлар бергә зур концерт куялар инде авыл көне кебек үтә инде ул безнең. Минем өчен инде икеләтә шатлыклы, чөнки Рәфис Кәлимуллин минем улым да бит әле ул. Һәм без инде шунарга бөтен авылыбыз диярлек катнаша, Алланың рәхмәте яусын, барысы чит җирләрдән дә киләләр. Мәйданыбыз ул көнне безнең гөрләп тора, күңелле, шундый халык күңел ача. Елына бер бәйрәм дә була. Һәм инде менә картлар өлкән буын, авылның өлкән буыннары ягага барып, Нурлат шәһәренә барып, район үзәгенә барып концертлар карый алмыйлар, түләүле концертлар. Аларга инде шундый мөмкинлек бар, авылның җәйнең бер көнендә матур итеп күңел ачып, зур дәрәҗәле, югары дәрәҗәдәге концертны карап битәргә була. Шулай итеп матур костюмнардан киенгән ансамбль әгъзалары гармун көе белән халыкны урамга җәлеп итте. Алар бүләкләр тотып чыкты, силгеләр һәм яулыкларны бәйләде. Чиләк тә тула барды. Булар барысы да бәйрәмдә уздырылачак ярышлар җиңүчеләренә тапшырылачак. Бүләкләр белән бергә һәркем үзенең җылы теләкләрен әйтте. Биемичә китүче булмады. Авылыбызда шундый матур, һәр вакытта шундый матур яшиләр, кызлар, субханалла. Аларга Алланың рәхмәте әйтәсем килә, Алланың рәхмәтләре яусын аларга. Һәр вакытта сабанлар гөрләп уза, табыннар гөрләп уза. Шул хәтле матур яшибез, субханалла, машалла. Иләһем иләтләребез тыныч булса иде, амин. Сугыш афәтләр бирмәсен, Аллаһ Тәгалә. Тынычланып, матур гына, моннан да яхшы яшәсәгә. Мин җылда киләм монда бик матур ясыйлар. Әйбер җыюларны да уен келке белән, җыр белән, бию белән. Үзләре артист монда. Кунак шел шундый халык монда. Халык белән бәйрәм итү, халыкны таныштыру. Күпләр кайта, китә, яшьләр дә, картлар да бергә очраша. Китеп алынган бәйрәм. Шундый матур үткәрәләр. Авыл көнен алар. Нидә машина авылдан да киләбез без, үзебез монда карарга, күрергә. Ерактан ук күңел ачу тавышларын ишетеп, кайберәүләр бүләк җыючыларны капка янында ук каршы алды. Урамнарның берсенә әйләнеп чыкканнан соң артистлар бераз ял итәргә туктадылар. Йортларның берсендә аларны салкын кое суы белән сыйладылар. Авылдашларның берсе, Гадания Хәмәтҗанова, чәчәккә күмелгән бакчасына чәйгә чакырды. Өстәлдә бәлеш, кош теле, самавардан кайнар чәй агып тора. Мул табын артында җыелып чәй ичүдә күңелле узды. Бераз ял иткәннән соң, иҗат коллективы янә урамнар буйлап авыл халкына яхшы кәеф бүләк итәргә китте. Бәйрәмнәр безнең авылда җылда үткәрелә. Былтыр да үтте, алдагы җылларында үтте. Аны инде менә шушы үзебезнең авыл
җегете, җырчыбыз Рәфис Кәлимуллинның әнисе Фәүзия Кәлимуллинлар оештыралар. Халык инде аны көтеп ала, матур, рәхәт бит бәйрәм һәм килә торган артистлар да аларга бик зур рәхмәт. Исән сау булсыннар, җылда шулай бөтен халыкны шатландырып торсыннар. Иҗатларында зур уңышлар, үзләренә сәламәтлек, иминлек, тынычлык. Елларыбыз тыныч булсын, шундый бәйрәмнәр һәр вакыт булып торсын. Безгә зур бәйрәм булды инде бу. Бик бөтен күңелебез белән монда килдек без, җырлаштык, диештек. Авыл халкы шундый ачык йөзлеләр, бөтенесе катнаштылар, бөтенесе яхшы сүзләр әйттеләр менә. Талантлы якташларының тырышлыгы белән үткәрелгән бәйрәмдә Кәкратау авылы халкы, татар эстрадасы артистлары һәм район мәдәният хезмәткәрләре чыгышларын тыңлап, рәхәтләнеп күңел ача. Туып үскән урын җир йөзендә иң кадерлесе, аны ярату төрле буын кешеләрен берләштерә. Шуңа да авыл көне биредә яшәүчеләр өчен көтеп алынган бәйрәм булып тора. Әлеге тантана елга бер тапкыр бергә җыелып күрешергә, аралашырга мөмкинлек бирә аларга.